Лена Кокушкина үзенең бай тарихы белән, мәдәнияте белән Питрәч халкы өчен бик матур һәм мөһим җир. Бу музейны хәзерге реконструкция эшләре башлануына баруына без бик шатланабыз һәм алга таба дагы монда күп кешеләр, күп кунаклар килеп, бу җирне күреп, сокланып, аның табигате белән Питрәчне яңадан үзләренә ачыр дип өмет итәбез. Гомумән Ленин шәхесенә нинди мөнәсәбәт менә? Мин хәзер үз ягымнан әйтә алам, минемчә нейтраль мөнәсәбәт Владимир Ильич Ленинга, чөнки монда күбрәгрәк аның бабасы Александр Бланк турында сөйләнә һәм аның дворян булып монда яшәвендә, аның табиб булып эшләве бу Лена Кокушкинада һәм кешеләргә нинди ярдәм күрсәтүен шунда сөйләнә. Мәктәп балалары киләме бирегә? Әлбәттә, мәктәп балалары монда безнең сәнгать мәктәбе бар, Лена Кокушкинада рәссамнар киләләр. Монда безнең музыкантлар үзләренең репетицияларын ясыйлар җәйге вакытта һәм яшьләр белән эшләүче отдел бар монда Лена Кокушкинада, алардагы бик күп матур очрашулар, казанышлар ясыйлар.